Электр шелтерләренең Мөслимдәге 1 гектарга якын мәйдан биләүче базасында иртәнге җанлылык. Энергетиклар Солмухан авылына линияларны яңарту буенча башланган эш урынына китәргә әзерләнә. Коллектив электр линияларын реконструкциялау буенча узып баручы елда да күләмле генә эшләр башкарган. Авылларда электр линияларына капиталь ремонт үткәрү юнәлешендә башкарылган эшләр белән баш инженер Марс Вафин таныштырды. Мәтрәй авылында Үзәк урамында линияларны яңарттык, баганаларны алыштырдык. Иске Харамалы белән Турыш авылында 10 киловольтлык көчәнешле линияда без агач баганаларын таш багана алыштырдык. Шулай ук безнең эшләр башкарылды. Ташлыяр белән Михайловка авылында тоже 10 киловольтлык көчәнешле линияда. Шулай ук үзебезнең көчләр белән без Яңа Сәйт авылында урам линияларны, шыбыкларны алыштырдык. Хәзерге көндә Яңа Карамалы авылында эшлибез, шыбык алыштырабыз. Яңа техникалар урнаштыру буенча да күләмле генә эшләре бар. Үрәзмәт зонасында 2 йөкләнешне аеру һәм һава линиялары белән автомат идарә итү һәм саклауга нигезләнгән реклаузер дигән җайланма урнаштырылган. 1964 елдан бирле эшләгән Үрәзмәт участогы базасы ел башында Күбәк авылы янында сафка баскан яңа базага күчкән. Быел инде без байтак эшләр башкардык. Аның күбесе инде основной эш инде безнең. Шушы электр линияларына, подстанцияларга эксплуатация, техобслуживание хезмәте күрсәтү. Аннан башка инде безнең жаңа гына объектларга подключениелар булды. Барлыгы 9 километрга якын линия төзелде. 7 трансформатор подстанция куелды быел. Мөслимдәге кооператив урамында барган реконструкция эшләреннән дә читтә калмаганнар. Электр баганаларын күчереп утырту, һава линияларын кабельлегә алмаштыру кебек эшләр башкарылган. Соңгы елларда энергетиклар 0,4 киловольт көчәнешле һава линияларында ремонт эшләрен электр энергиясе бирүне туктатмыйча гына башкара. Узган ел электромонтерлар 10 киловольт көчәнешле линияларда эшләү өчен укуларда булып кайткан. Бездә инде бригадалар шул яхшыртып линияларны, көтүпләрне карап, трансформаторны пунктларны карап, яхшылап җөрибез инде кешене качественный энергия булсын дип шуңа тырышып йөрибез. Шул. Инде бу ел хәзер без былтыр работа под напряжением алып кайткан идек. Шуның буенча күпчелек эшләтәләр, утны сундырмыйча инде потребительләрдән. Утны сундырмыйча гына эшләргә тырышабыз күпчелек. Энергетикларның кулланучыларны тоткарлыксыз электр энергиясе белән тәэмин итү юнәлешендәге эшләренә дә телтеш тидерерлек түгел. Заявкалар нигезендә линияларны аеру һәм кушу, электр белән тәэмин итүдә өзеклекләрне тиз арада бетерү диспетчерлык хезмәте җаваплылыгында. Безнең эш бик җиңел түгел, потому что без эшлибез под риском, поражение электрическим током. Шуңа да һәрбер эшкә чыгарганда безнең бар журналлар бар менә. Ул журналларга без үткәрәбез инструктажлар, яздырабыз видеокамерага инструктажларны, аларга аңлатып, шушында кирергә, шушында кирмәскә, алар зара кул куйдырып чыгарак эш урынына инде. Кулланучыларга килгән һәм файдаланылган электр энергиясын исәпләүче хезмәт электромонтер, 3 инженер һәм 3 контролерны берләштерә. Ел дәврендә инде рейдлар башкарыла инде, безнең һәрбер учет бит инде кешедә генә түгел, үзе безнең электростанцияларда да бар. Ул башлап подстанциядан башлап КТП линия, һәрбер линиядан һәм һәрбер кешедәге счетчик инде ай саен шуннан анализ ясап, без ашак потерь дип әйтик, выявлять итеп, шулардан рейдлар башкарабыз. Шул рейдларга мендә инде үзебезнең югалтуларны табарга тырышабыз. Нидән ул кешенең счетчигы да шәмәскә может, сез доброжелательный потребительләр булырга да мөмкиннәр. Алар инде пломба өзгәнгә, счетчикның эшенә кысылганнарга, аларга инде һәрхәлдә без актлар төзибез. Актларны төзеп Избытка тапшырып, избыт алардан инде акчалата квитанция бирә инде, кайтара инде бу киловаттларны. Тормыш көнкүрешебезне тагын да уңайлырак, йортларыбызны яктырак итү өчен тырышучы энергетиклар һөнәри бәйрәмнәрен әнә шундый матур эшләр белән каршылый. 22 декабрендә безнең энергетиклар бәйрәме. Шу хөрмәттән минем бөтен энергетикларны тәбрик итәсем китә шушы бәйрәм белән. Аларга исәнлек, саулык теләргә, эшләрендә уңышлар. Исәнлек булып эшкә китеп, исәнлек эшкә кайтырга. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.